Менә күз алдыгызга китерегез. Менә 21 март. 21 март без голосовое сообщение. Братан, әгәр дә вопросны решать итсәң, берәр нәрсә кул куйдырганмы, итергәнме булса, минем администратор кыз Уфада. Ну, аңлашылаймы? Мен анарга язам. Напиши свой график. Менә, пожалуйста, графикларны яздым, апрельләрне яздым, майларны яздым. Без барабыз Киргиз Миякәгә юлда 700 километр. Мен анарга шалтыраттым. Трубканы бәрдек, мен анарга SMS язам. Братан, сәлам, есть новости дидем. Анардан җавап юк. 20 һәм шушы 22 март безне кертмәгәч, без төнлә чыгардык шушы видеоны. Икенче көнне башын телегә салып, сәлам, брат, я сейчас в Нефтекамске сегодня вечером дүртөйле до Уфы доберусь, только до 4-го там приеду, постараюсь переговорить. Рәхмәт, брат, кирәк түгел, хорошо, у хорошо дигән. Менә шуны бутап, анда да минем битемне пешераткан. Җәмәгать, беренчедән нигә мин радиктан сарарга тиеш по блату һәм нигә бу нәрсә, без нәрсә, Россия гражданнары түгелмени? Бу сүзләр өчен бүгенге көндә мин аннары видео чыгаргач, әйдә радик коллег алдында сөйләшәбез. Прямо эфирда дигәч, ул миңа инде теге ким артыннан теге этереп тора бит әле теге. Шушында комментарий язган. Мин бүген аэропортта анда нәрсә, теге TMTV премиясында кил сөйләшәбез дигән. Мин нәрсә бер манка малайны, аннары бут мужиком дигән. Бәлки ул сорауны үзенә бирергә кирәктер. Ике малай ясаган әтигә кирәк түгел ул сүз. Шуңа күрә теге әзрәк телеңне билчә башарга кирәк. Без бит инде теге мин сәхнәдә шаярам, һәрбер шаярымның өчен мин җавап бирәм. Ул анда минем теге шаярып җырлаган әлуланы гимнга керткән. Шаярып җырлаган Сандугашны әзрәк теге Салават Улаев белән Акбарска шаяру җыр яздым. Мин теге мин теге Җитәбетеме җанатар түгел, тик мин инде шаярып яздым, һәм шушыны ул политикага кертеп, мыскыллады диеп, сиңа ул ошамый икән, ул ансы синең проблемаң. Хәтта 3 ел элек миңа инде Уфа каласында концерт барганда миңа Салават Улаевның футболкасын кигезеп, ул видеолар бар, мин теге һәрбер әйткән сүзгә җавап бирәм. Шарфлар кигезеп, мин Башкортстан вперед, Салават Улаев вперед дип кычкырган идем. Безнекеләр үпкәләмәделәр дә, аны шаяру итеп кабул итеп алдылар. Шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә, безнең бу бүгенге көндә пиар түгел, миңа пиар кирәк түгел. Радик 10 ел мин сәхнәдә булып та Радик мине бер кашанда узалмады. Ул мин аны белән теге стадионнарда да теге бушка кертеп, теге стадионнарына ярты вәгә кертеп, теге халык җыйганын без бит аны молчим. Теге шуңа күрә мин аның белән бер кашанда булышмадым. Бу миңа пиар кирәк түгел, мине